Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Хәрби хезмәттә булырга тиешле затлар документларны тикшерү һәм әңгәмәгә хәрби комиссариатта узмаячак. Хәзер аларны КАМАЗ мәдәният сараена чакырачаклар. Ни өчен чакыру комиссиясе күчендә? Чәчкәләр, шәмнәр һәм тыя алмаслык күз яшьләре. Яршаллыда Азатлык мәйданында вакытлыча мемориал пәйда булды. Үз-үзеңне дәвалау үлемгә китергә мөмкин. 5-нче шәһәр хастаханәсе табиблары Фәүзия Конюхинага икенче тормыш бүләк иттеләр. 27 сентябрь Донецк һәм Луганск халык республикаларының Херсон һәм Запорожск өлкәләренең Россия Федерациясы составына керү турында референдумның соңгы көне. Тавыш бирү 5 көн барды, һәр теләүчегә үзенә сайлау мөмкинлеге бирелде. Шулда халыклар дуслыгы йортында сайлау участоклары ачылды. Нигезле сәбәпләр аркасында автошәһәргә килә алмаучыларга күчмә тавыш бирү оештырылды. Толырак безнең материалда. Елена Гайшинец Мариупольдан мәҗбүри күчеп киткән. Ул әйткәнчә, бүген аның өчен бәйрәм, тавыш бирү мөмкинлеге булдырылды. Үзенең сайлавын ул инде 8 ел элек үк башкарган һәм шуннан бирле берни дә үзгәрмәгән. Мы в 2014 году проголосовали за это еще. Стояли там на солнцепёке целый день для того, чтобы отдать еще тогда свой голос. Поэтому, это просто как подтверждение тому, что у нас не поменялись ни наши желания. Сайлау участокларының шишмә халыклар дуслыгы йортында ачылуы символик мәгънәгә ия. Яршаллыда референдумда вакытлыча автошәһәрдә, Минзәләдә, Тукай районында, Алабугада һәм республиканың башка шәһәрләрендә яшәүчеләр катнаша алды. Бу вакыйганы Донецк һәм Луганск халык республикалары, Херсон һәм Запорожск өлкәләре халкы озак еллар көтте. Санаулы секундлар эчендә тавыш бирделәр. Шатлыктан күз яшьләре бәреп чыккан чак. Бу бәхет яшьләре. Праздник, да, что мы будем единой семьей. Люди разных народов будем единой семьей. Я рада, что мы все-таки, как говорится, решили и проголосовали. Референдумда туган йортларыннан китәргә мәҗбүр булганнар катнашты. Шул ук вакытта сайлау комиссиялары кайберәүләрнең өйләренә үзләре барды. Күчмә бригадалар оештырылды. Рад, конечно, что не забыли про меня одного единственного. Пришли члены комиссии, пришел не один человека, пришло очень много людей. Это значит то, что мой голос очень важен. Важен голос каждого человека. Приятно, что не забыли. Я очень хочу вернуться домой. Для меня это прямо вот вопрос жизни и смерти. Я хочу домой. Потому что там мой дом. Но куда я вернусь? На развалины? Или нет, не знаю. Референдум нәтиҗәләре 28 сентябрьдә билгеле булачак. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Хәрби хезмәттә булырга тиешле затлар документларны тикшерү һәм әңгәмәне хәрби комиссариатта узмаячак. Хәзер аларны КАМАЗ мәдәният сараена чакырачаклар. Шалымыр Нөлмәгдиев шундый карар кабул итте. Бу турында ул хуҗалык җитәкчеләре белән киңәшмә вакытында хәбәр итте. Ни өчен чакыру комиссиясе күченде? Бу сорауга җавап безнең алдагы материалда. Чакыру кәгазе буенча килгән хәрби хезмәттә булырга тиешле запастагы затлар җылы бүлмәләрдә һәм уңайлы шартларда әңгәмә узарга һәм документларны тикшерергә тиеш. Бу хакта Чаллы мэры Наил Мәхдиев хәбәр итте. Ожиданий не должно быть на улице. К сожалению, существующее здание военного комиссариата не приспособлено для большого количества приема граждан. Но вот мы такое решение приняли, поэтому первичный прием военнообязанных будет проводиться в ДК КАМАЗа. 22 сентябрьдән өлешчә мобилизация мәсьәләләре буенча кайнар элемтә эшли башлады. Сез телефон номерын экраннарда күрәсез. Моннан тыш объясняем РФ хөкүмәтенең рәсми ресурсы аша да мәгълүмат алырга мөмкин. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шоллар Азатлык мәйданындагы вакытлыча мемориалга чәчәкләр китерә. Аны Ижау мәктәбендә һәлак булучылар истәлегенә урнаштырдылар. Исегезгә төшерәбез, кичә коточкыч фаҗига булды. Әлеге мәктәпне тәмамлаучы ир-егет белем бирү учреждениесенә керә һәм укытучыларга каршы ата башлый. Нәтиҗәдә 17 кеше үлгән, шуларның 11 балалар һәм 6-сы олылар, 25-се яраланган. Ут ачучы үзе гадәттән тыш хәлләр урынында үз-үзенә кул сала. Толырак алдағы материалда.
Ижау белән бергә бөтен ил кайгыра. Кайбер шәһәрләрдә чәчәкләр белән вакытлы мемориаллар барлыкка килдән битараф булмаган кешеләр шәмнәр кабыздылар, кайгы уртаклаштылар. Яршаулыда искәрмә түгел. Яршаулыда Азатлык мәйданында Ижевск мәктәбендә үлүчеләр истәлегенә вакытлы мемориал пәйда булды. Бирдә һәркем килеп чәчкәләр калдыра ала. Шул телерадиокомпаниясе коллективы исеменнән без дә барлык туганнарның һәм якыннарның зур кайгыларын уртаклашабыз. Ижевск, без сезнең белән. Беренче булып чәчәкләрне Яршаулы мэры, шулай ук шәһәр хакимияте хезмәткәрләре салды. Жизнь продолжается, пусть земля будет пухом этим безвинным деткам. Яршаулы халкы фаҗиганы йөрәгенә якын кабул итә. Күбесе күз яшьләрен тыя алмый. Һәрбер әнигә, әтигә, һәрбер семьягә авыр хәл, бик авыр хәл. Үзебезнең балалар уже укып чыктылар. Менә үзебезнең оныкларыбыз укый мәктәптә. Алар өчен бик борчылабыз. Һәрбер әнигә, һәрбер кемнең баласы мәктәптә. Вообще шундый авыр хәлдә, бөтенебезгә авыр. Хәзерге вакытта җинаять эшен тикшерү дәвам итә. Россия тикшерү комитеты рәисе Александр Бастрыкин Ижау шәһәренә килде һәм фаҗига урынын шәхсән үзе карады. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Үз-үзеңне дәвалау үлемгә китерергә мөмкин. 5-нче шәһәр хастаханәсе табиблары Фәүзия Конюхинага икенче тормыш бүләк иттеләр. Хатын-кыз медицина учреждениесенә авыр хәлдә китерелгән тулыры хәбәрчебез материалында. Вот теперь уже хожу, сижу, спасибо. Благодаря врачам. Бройлик Фәүзия Конюхинның хәлләре бер дә көлерлек булмый. Хатынны кан басымы борчый башлый, ләкин ул медицина ярдәме сорап мөрәҗәгать итми. Киресенчә, үз-үзен дәваларга тотына. Ашыгыч ярдәм бригадасын Фәүзия ханым сулыш ала алмый башлагач чакыра. Менә мин әйтер идем күп кешегә самолечение белән заниматься итмәскә, сразу врачка барасыбыз килмибез, менә вакыт таба алмыйбыз бит үзебезгә. Хаман теге бүген үтер, иртәгә үтер дип, менә мин дә бер ай җирдем шулай. Үтер дип, юк. Менә пока җыгылмадым, так килмибез. 5-нче хастаханәгә Фәүзия Конюхина авыр хәлдә хроник йөрәк җитешсезлеге белән килә. Өстәвенә компьютер томографиясе нәтиҗәсендә аның үпкәләрендә күп сыйыклык җыелганы ачыклана. 5-нче шәһәр хастаханәсенең кардиология бүлеге мөдире Лиана Халимова сүзләренә караганда, пациент вакытында мөрәҗәгать иткән, барысы да инфаркт яки инсульт белән тәмамланырга мөмкин булган. Самолечением ни в коем случае заниматься не стоит. То есть за последний месяц у меня человек 10 уже обратилась с гипертонической болезнью и с явлением сердечной недостаточности на фоне того, что принимают таблетки, которые помогли, значит, соседям либо ближайшим родственникам. Но каждый организм индивидуален, и то, что помогло одному, значит, человеку, то второму может нанести на самом деле пагубное действие. Табиблар авыруның авыр нәтиҗәләрен булдырмас өчен үз вакытында медицина ярдәме сорап мөрәҗәгать итәргә, шулай ук туклану рационын күзәтергә, көн саен 40 минуттан да ким булмаган вакытны саф һавада булырга киңәш итә. Алар шулай ук артык шикәр һәм тоз куллануны контрольдә тотарга кирәклеген искәртә. Диспансерлаштыруда мөһим фактор булып тора. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сүзең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Бывают моменты, которые нельзя упускать. Откройте вклад до 1 октября в Акбарсбанке и выиграйте повышенную ставку 20% годовых. Подробнее на akbars.ru. Требуются уборщики и дворники. Зарплата 66 тысяч рублей. Телефон 8 916 598 64 90. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.